Hürmetli televizor караучылар, тапшыруыбызның тагын бер хөрмәтле кунагы кичке утлар халык хорының җитәкчесе, үзе дә шул хорда 55 ел баянда уйнаган Наил абый Бариевка сүзне бирәсем килә. Хөрмәтле Наил абый, сугыш турындагы җырлар сезнең хорның репертуарында аерым урын алып тора. Моның сәбәбе нәрсәдә? Безнең бу хорга йөрүчеләрнең күбесе бик ватан сугышы башланганчы туган кешеләр. Шуңа күрә сугыштың бөтен авырлыкларын үзләре күргән һәм аларның хатирәләрен үзләренең хәтердә саклаган кешеләр монда. Элек-электән халыкның рухын тәрбияләүдә әдәбият, мәдәният, халык иҗаты бик зур урын алып торган. Сугыш вакытында безнең күп язучылар, композиторлар патриотик җырлар язганнар. Ә менә инде үзешчән сәнгать аларны халыкка җиткерү өчен бик зур эш башкарган. Менә шуларның берсе Казан шәһәренең Горбунов клубында оештырылган җыр түгәрәге. Бүген безнең хорга катнашкан кешеләрнең 3тән бире 60-70 елларда Суфия Пашагиев җитәкләгән татар хорында җырлаган кешеләр. Без әле хәзерге вакытта да ул җырларны бик яратып җырлыйбыз. Хәзер хөрмәтле тамашачылар, кичке утлар халык хоры башкаруында сугыш елларында халкыбыз җырлаган Ком бураны җырын тыңлап китик. Ком бураны туздырабыз, урамнардан узабыз. Ком бураны туздырабыз, урамнардан узабыз. Айрылсабыз, елузабыз, якты юллар сызабыз. Айрылсабыз, елузабыз, якты юллар сызабыз. Güreşkende